12 миллионлық тамаша күте қазанлыларны. Татар жыры 2014 фестивалі бұйыл бір елға ғана түгіл, 15 елға нәтиже ясамақшы. Оның үшін мақсус СМС тауыш беруді ұйыштырашақлар. Татар шоу-бизнесында әлігі фестивалінің инде көптен ел тамашасына әуірелуі бәхәссіз. Балалар яңа ел алдынан қыш бабай күткен кебек, жыршылар татар жырын күте. Нинди жырлар башқарылашақ шынбай? Жырның ертігі юқ. Анысы шулай, ұйыштырушылар бұйыл тамашашыны нәрсе білен шақ атырмақшы. Қонаққа кімні күтәрге? Лилия Галимова білішті. Бейіп жырлап қына қолмай артистлар костюмларда тіктірі, биюлерді қоям. Алда елдің ең зұр вақиғасы – татар жыры. Мөнир Ахмаевның инде 4 барсы бар. Шуларның яртысы уртақ жимеш. Бұйыл 5-шісіне дәғ вақыла. Мен инде дуэтлар белән алам, алтын барслар инде. Венера Гания хатыны белән алган идек, Аккайын җыры белән. Хәзер менә үзем дә алган идем. Алтын барс иң яхшы танцевальный проект номинациясында булдым, номинант булдым. Алдым алтын барс. Быел инде тагын бер дуэт белән Хәмдә Тимергалиева белән. Бу җыр хәзер дискотекләрдә менә аннамында тыңлап рингтон ясаганнар бу җырга инде. Бер яшьлектә, бер картлыкта, бер яшьлектә гирләшеп яшигә әле. Яшьләр дә, олылар да яхшы кабул итте бу җырны ди Мөнир. Җиңүче җырның нинди булырга тиешлеген дә әйтеп бирде. Алтын барс аларга җыр хит булырга тиеш, изюминкасы булырга тиеш, сүзләре мәгънәле булырга тиеш. Һәм инде бу җырга клип төшерергә кирәк обязательно. Әлеге юбилей фестивальга әзерлекнең ни кадәр җитди һәм кызу алып барылуын бар тик 2 факт белән генә дәлилләп була. 15 ел эчендә татар җыры сәхнәсендә 300ләп җыр яңгыраган. Алтын бар сыннары өчен 15 килограмм алтын тотылган. 15 еллык юбилей уңаеннан бар сыннары быел үзгәрәчәк. Формасы әлегә сер булып саклана. Барсларга лайык җиңүчеләр исемлеге дә билгеле. Тик ул да 700 астында. Шунысы мәгълүм, җиңүчене халык билгеләгән. Сайлау СМС тавыш бирү ашады, сайтларда да барган. 15 атна дәвамында дәвам итте. Шушы 15 еллыкның иң популяр хитлары өчен тавыш бирү. Атна сайын чыкты 10 җырчы эстрадага якын, эстрада белән кызыксынучы тамашачы хузурына. Һәм инде атна сайын без сайлап алдык 2шәр җиңүчене. Фестивальнең режиссеры да үзгәргән, Ирина Алешина. Яңа кеше түгел, 10-нчы татар җыры тамашасында ул куйган иде. Милләтенә карамастан татар җырына мәхәббәте зур. Татарский язык, он очень мелодичен, очень певуч. Татарский народ музыкален. Татарские стихи, они очень метафоричны. Вот мы постараемся в этом году каждый текст, каждую песню представить по-своему. 15 ел дәвамында татар җыры сәхнәсендә алып баручылар да алмашынды, төрле төбәкләрдән махсус кунаклар да чакырылды. Быел исә кунак та күпләр тарафыннан яратылган Искәндәр Хәйруллин да булмый. Аңа карап тамаша башка еллардан бер дә ким булмый диләр. Гомумән татар җыры елдан-ел үсә, географиясын киңәйтә бара. Бу тәрбияви чара дип карыйм мин. Сәнгать өлкәсендә дә, үзебезнең халыкны берләштерүдә дә, менә мин Кытайда, Австралиядә булдым, сабантуй үткәрдем. Андагы шул хәтле аларның теләкләре зур, шушы фестивальгә килеп катнашырга. 12 миллион сумлык бюджетлы тамашага билет бәясе югары. 4,5 алып 9,000-га кадәр билгеләнгән. Шул суммага оештыручылар тамашачыны айга, космоска җырлы экскурсиягә алып барып, Венеция карнавалында катнаштырачак дип көтелә. Лилия Галимова, Ленар Закиров, Игорь Романов, Мурат Сәетгәрәев, Казан телерадиокомпаниясе.